Тапшыруыбызның алдагы котлау сәламен без хөрмәтле милләттәшебез Абубәкәров Усман Шамил улына юллыйбыз. Бүген 12 октябрь көнне ул үзенең матур туган көнен каршылый. Онытылмаслык гомер бәйрәме белән чын күңелдән аны бер туган сеңлесе Раилә, тормыш иптәше Аюп, племянницалары Азалия һәм Җәмилә котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Кадерле абыем, гаиләдә беренче, бик көтеп алынган бала булып, якты дөньяга аваз сала. Тырыш һәм тыйнак, акыллы малай булып үсеп, мәктәпне тәмамлап үз хезмәт юлында башлап җибәрә. Бала чагыбызны хәтерләп, үземнең шук һәм шаян булуымны искә алам. Мин бер урында тик утыра торган кеше түгел идем, әмма абыем бар яктан да яклап, саклап, гел миңа терәк булып торды. Бүген инде без олыгаеп, үз гаиләләребез белән яшәсәк тә, абыем гел дә минем хакта уйлап яши, минем балаларым өчен дә кайгырта. Үзенең гаиләсендә яраткан тормыш иптәше Земфирасы өчен чын ир булса, татлы кызлары Камилә белән Айша өчен бик ягымлы әти дә ул. Гаиләсенең чын хуҗасы булып, мебель булдыру заводында эшләп көн күрә. Кадерле кешем минем, әле ярый сине миңа хак тәгалә бүләк иткән. Язмышымда бар булуыңа зур рәхмәт. Алда да кардәшлек җипләребез өзелмәсен. Киресенчә, гел аралашып, бер-беребез өчен кирәк һәм терәк булып матур яшәп килик. Сине туган көнең белән котлап, иң изге, якты, матур теләкләребезне юллыйбыз. Көчле рухлы һәм кешелекле, юмарт һәм ярдәмчел, бәхетле һәм сәламәт бул. Уй теләкләрең тиң, туар таңнарың тыныч, саулыгың ныклы, гомерең бәхетле булсын. Тормышыбызга ямь истәп, авырмый, кайгы-хәсрәт күрми, озын гомер итүеңне, гаилә шатлыгы, балаларыңның, якыннарыңның игелеген күреп яшәргә язсын Ходай. Ныклы тазалык, озын гомер, ак бәхетләр белән мул тормышта яшәвеңне телибез. Күпме булса җирдә изге теләк, без телибез сиңа барында. Ак чәчәкләр кебек бәхет яусын, яшәү дәрте һич тә сүнмәсен. Юллар кебек озын гомер сиңа, кайгы җиле бер дә тимәсен. Заман сынаулары читләп үтсен, яшәү дәрте һич тә сүнмәсен. Тулы тормыш белән яшисең син, нәтиҗәсе мәгълүм һәркемгә. Бәхет белән саулык, сәламәтлек Ходай бирсен сиңа һәр көндә. Хөрмәтле Усман Шамилевич, матур туган көнегез мубарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Туган көнегез котлы булсын. Шағымнан якланып, абыйлы булып үсәргә миңа зур бәхет тиде. Тормыш урамнарында, кышның бураннарында, каянырлы абыем бар, ышанычлы абыем бар дип яшим яннарымда. Гел бергә бердәм булып, матур балачак узып, эшләп үстек, гөрләп үстек, җырлап яшик абыенле булып. Хәл булмасын, туган ара бозылмасын, әти сүзе йөрәктә. Бу сүзләрнең көчен каплап, яшик туганлыкны саклап, антлар бирешмәсәк тә. Тормыш урамнарында, кышның бураннарында, каянырлы абыем бар, ышанычлы абыем бар дип яшим яннарымда. Гел бергә бердәм булып, матур балачак узып, эшләп үстек, гөрләп үстек, җырлап яшик абыенле булып.
barış kirekte, yardımlaşırlık kirekte, kengäşirlik bolsun ortak uylarыбыз, tаңнар oturğanğa kadar oturup süýleşirlik. Bit kadirli anniyimiz, altın şaşlı singeli biz, gülleri öýübizniň gümürleri uzun bulsun, etdiýeniyle abyly bäxtli gaýla bizniň. Turmuş uğranlarında, kışның buranlarında, oyanırlı abıyım var, şanışlı abıyım var deyip yaşayım yanlarımda. Gel birge birden bulup, matur bolaşa uzıp, işlep üstek, gürlep üstek, jırlap üstek, jırlap yaşayık abıyın ille bulup. Turmuş uğranlarında, kışның buranlarında, oyanırlı abıyım var, şanışlı abıyım var deyip yaşayım yanlarında. Gel birge birden bulup, matur bolaşa uzıp, işlep üstek, gürlep üstek, jırlap üstek, jırlap yaşayık abıyın ille bulup. İşlep üstek, gürlep üstek, jırlap üstek, jırlap yaşayık